Эфирден алыклар вакыты студияда Лина Хасаншина. Батырларның даны мәңгеләштерелә. Калабызда Рәис Нәгыймовны искә алдылар. Бүген бөтен дөнья телевидение көне. Чыгарылышны кайгылы хәбәрдән башлыйбыз. Әлмәтлеләр Украиндагы махсус операция барышында хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган Алексей Камбаров белән хушлаштылар. Сау булашу Ямаш авылында үтте. Рядовой, 30-нчы айрым мотострелок бригадасы материал тәэмин итү ротасы автомобиль заводы йөртүчесе, үзәк хәрби округының 2-нче гвардия гомуми гаскәр армиясе хәрбисе Александр Камбаров 1984 елда туа. Ямаш урта гомуми белем бирү мәктәбендә белем ала. 18 яшендә армияга алына. Ашыгыч хезмәттән соң контракт буенча хезмәт итәргә кала. Контрактын вакыт-вакыт озайта. Это у него был уже 4-й контракт. До этого участвовал в боевых действиях. Имеет государственную награду. Алексей Алексеевич – это тот человек, на которого можно положиться. На таких держится Россия. Алексей 2022 елның апрелендә Украина территориясында барган махсус операциядә катнашу өчен контракт төзи. Шул елның июнендә яралану сәбәпле комиссияләнә. Батырлык ордены белән бүләкләнә. Камбаровның әтисе һәм улы өчен ватанны саклау чын иратларның намус эше. Әтисе Алексей Николаевич Камбаров 2022 елның августында контракт төзеп, үз теләге белән фронтка китә. Аның артыннан җәрәхәттән соң икенче тапкыр Алексей үзе дә контракт төзи. Анда әтисен таба һәм бергә хезмәт итә. Я не знал, что он ушел следом за мной. Ночевал со мной, мы там в деревню перешли, когда спали на одной койке. Он мне говорит: пап, я устал. Я говорю: давай домой. Тебе же есть как уйти? Да, есть. Я говорю: давай. Он говорит: все, поеду в Россию и там останусь, машину сдам. Я уехал в лесополосу, в окопы, там чего. Через 5 дней ворачиваюсь, он обратно там. 6 ноябрьдә Алексей Кызыл Лиман астында барган бәрелештә һәлак була. Алексей Камбаров күп балалы гаиләдән. Ул туганнары, әти-әнисе өчен яраткан ул һәм таяныч була. Алексей үзе дә күп балалы әти, аның 3 баласы бар. К сожалению, военные действия не щадят никого. Забирают они часто наших самых бравых ребят, по-настоящему патриотов, героев, настоящих мужей, сыновей, отцов. Хочется сказать только одно: спасибо им огромное, то что такие доблестные ребята у нас есть. Вечная память. И, конечно же, искренние самые соболезнования семье, родным, близким. Алексейны Ямаш авылы зиратында җирләделәр. Луч телекомпаниясе коллективы Алексей Камбаровның якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Әлмәттә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре композитор Рәис Нәгыймовны искә алдылар. Әлмәт музыка көллияты залында узган кичәне Рәис аганың хезмәттәшләре аның мирасын саклап халыкка таратучы укучылар оештырды. Кичәдә хезмәттәшебез Рәлифә Нугманова булып кайтты. Бүген Рәис ага Нәгыймов исемен йортта торган 1-нче номерлы балалар музыка мәктәбе әле дә булса Рәис аганың аяк эзләрен генә түгел, аның җан җылысында саклый төсле. Чөнки биредә Рәис ага 30 ел мәктәп директорына булып тормаган, балаларны тылсымлы музыка дөньясына җитәкләп алып кергән кеше. Көзгө салкан кичләренә җылыта торган мондый кичәләргә заманында Рәис ага үзе нигез салган булган. Күренекле композитор арабыздан киткәч тә, аның эшен хезмәттәшләре дәвам итә. Ноябрь аенда уза торган җылы кичәне татарның моңлы улының якты истәлегенә багышлыйлар. Дело Рәис Нәгыймовича живет, процветает, в нашей школе существует. Рәис Нәгыймовның эше дәвам итә. Мәктәптә махсус программа эшли. Аның музее бар, әлбәттә инде аның мирасына багышланган Русалтауда фестивале дә эшли. Быел аны 10-нчы тапкыр уздырачакбыз. Да, которому в 23 году исполнится 10 лет. Рәис Нәгыймович менә өйрәтте мәктәп программасыннан тыш без татар халык көйләрен дөрес итеп уйнарга өйрәндек. Дәрестән соң калып утырайык, подбор по слуху алып килә мин аларга, ул мине төзәтеп ибәрә, дөрес булмаган җирләрне дөрес итеп мелизмнарны уйнарга өйрәтте.
Кичә барышында музыка көллияте сәхнәсеннән Рәис аганың көйләренә язылган җырлар, аның көйләрен башка уен коралларына яраклаштырылган композицияләр яңгырады. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2022 елның 20 ноябрендә 3 сәгать 43 минутта Тихоновка авылындагы шәхси мунчада янгын чыга. Янгын нәтиҗәсендә эчке диварлар һәм мунчаның түшәме зарарлана. Янгынның мәйданы 18 квадрат метр тәшкил итә. Зыян күрүчеләр һәм үлүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Бүген бөтен дөнья телевидение көне. Луч телекомпаниясе беренче шәһәр телевидениесе 31 ел эшләү дәверендә ул тамашачыларыбызны яңалыклар белән таныштыра, күңел ачу программаларын күрсәтә һәм төрле фильмнар, туры эфирлар, спорт дөньясының әһәмиятле чараларын онлайн режимда карау мөмкинлеген бүләк итә. Эшчәнлекнең төп юнәлешләре Әлмәт һәм Әлмәт районы тормышындагы фактларны һәм вакыйгаларны яктырту, телевизион программалар, фильмнар һәм реклама җитештерү. Чыннан да бөтен дөнья телевидение көне искиткеч бәйрәм. Пандемия һәм төрле сайтларны блоклау чорында телевидение төп мәгълүмат чыганагы булып тора. Телеэкраннар аша кешеләр яңалыклар, кызыклы фактлар беләләр, балалар мультфильмнар һәм тоны белү җиһазлары карыйлар, әниләр кухня телевизорын тыңлаганда хуш исле ризыклар әзерлиләр. Интернетны санамыйча телевидение хәзерге вакытта булган масса күләм мәгълүмат чыганагы. Чөнки ярты гасырдан артык яшәгән кешеләрнең күбесе телевидениены өстен күрә. Корреспондентларның һәм операторларның коллектив эше нәтиҗәсендә шәһәр һәм район халкы төрле өлкәләрдә барган чаралар һәм яңалыклар турында белә. Кадерле телевидение хезмәткәрләре, сезне халыкара телевидение көне белән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, мул тормыш һәм рәхмәтле тамашачылар телим. Һөнәри бәйрәмебез белән котлаулар арасында иң төп теләкләрнең берсе телекомпанияга иминлек. Сезне профессиональ бәйрәмегез белән тәбрик итәм сезне. Сезгә иҗади алдагы көннәрдә сезгә иҗади уңышлар телим. Телевидение хәзерге кеше тормышына нык кергән технология гына түгел. Телевидение команда эше, алып баручылар, корреспондентлар, операторлар, монтажерлар һәм техник белгечләр бердәм булып эфирга продуктлар чыгара. Бүген Луч телекомпаниясе тотруклы үсеш кичерүче предприятие. Телекомпания коллективы нур сүнмәс һәм безнең тормышны һәрвакыт яктыртыр дип ышана. Азнакай шәһәренең йөзү үзәгендә өлкән яшьтәгеләр катнашында ярышлар узды. Чарада район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, спорт идарәсе начальник Рафис Миңнеханов та катнашып, җиңүчеләрне тәбрикләделәр. Тулырак алдагы сюжетта. Спорт ул сәламәтлек, йөзү белән шөгыльләнү аеруча файдалы диләр. Бүген шәһәрнең йөзү үзәгендә 20дән артык апа һәм абый көчлелектә сынашалар. Чарага өлкән яшьтәгеләр бик теләп килде. Су рәхәт, тәнгә шифа диләр алар. Йөзү белән ул кадәр бик мавыкмый, авылда булгач теге мондый бассейннар юк. Безнең һәрвакыт буалар шундый яхшы мәлләдә бар, авылда бар. Шуларда һәрвакыт yüzәбез. Олылар белән дә шунда бергә төшәбез. Бергә шундый чаралар оештырабыз. Инде сәламәтлеккә бик зур файда бирә инде. Азнакай ветераннар советының 50 еллык тарихы бар. Алар бүгенге көндә район үсешенә зур өлеш кертәләр. Спортта да сынатмыйлар. Бассейныбыз шулчак әйбәт. Жылы, суы жылы. Апалар белән бериш апалар yüzәләр, бабайларыбыз килде, ветераннарыбыз килде. Менә шулай активный яшәргә ясыр инде дашы бушы. Бүгенге ярышның шарты буенча 25 метр араны йөзеп үтәргә кирәк. Бу бассейнның озынлыгы кадәр ераклык дигән сүз. Спорт Азнакайда бик киң таралган. Рәхмәт. Yüzү бассейнында без дворецда и кеше яшәр өчен условиялар шул кадәрле әйбәт. Азнакай районында спортны бик яраталар, ветераннар особенно яраталар. Бездә ветераннар бик күп, 18 мең. Шуның өчен алар инде скандинав хәтбада йөриләр. Без бөтен ярышларны ясыйбыз инде 1-2 ступеньларга куябыз. Например, бүгенге топ принимать итәчәкләр. Ана инде без сабатта көрәштә, гер күтәрү буенча да волейбол белән, пляжный волейболлар барса да ветераннар белән бергә яхшылап эшлибез. Алар инанасын киләр спортзалларга, балаларны йөртәләр, балалар бик күп итә бирәләр инде. Бүгенге көнгә килгәндә без бу мероприятияне елда ясыйбыз. Алар инде шартларны кабул итәләр. Монда инде иң яхшы спортсменнар. Шунда ук теләүчеләр ГТО нормативларын да тапшырдылар. Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов ветераннарга изге теләкләрен җиткереп, җиңүчеләрне бүләкләде. Соңыннан чарада катнашучылар чәй табыны артында аралашып утырдылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 17-19 ноябрьдә Минзәләдә йөзү буенча республика ярышлары узды.
Startlarda 550'den артык спортчы катнашты. Ярышлар программасында иң кичкенә спортчылар өчен дә, шулай ук зуррак йөзүчеләр өчен дә дистанцияләр бар иде. Ярышларда Әлмәттән 13 спортчы катнашты. Алар 2 алтын, 2 көмеш һәм 2 бронза медаль алып кайттылар. Разряд таләпләрен үтәделәр. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.